Кем нәрсә ярата? Бер йортта песи белән эт, әтәч һәм кәҗә яшәгәннәр. Кич белән алар ишек төбенә җыелалар да үзләренең эшләре турында сөйләшәләр икән. Сөйләшәләр дә, бәхәсләшеп тә китәләр икән. Кем нәрсә ярата? Нинди азык тәмлерәк дип бәхәсләшәләр икән. Иң тәмле сый сөт ди песи. Сөттән соң бер тычканда тотып кабып җибәрсәң, бигрәк тә шәп була инде. Тик тычканны тотуы кыен. Сөт нәрсә? Ул бит сыек, тамак туйдырмый. Ә менә ярма бөртекләрен, солы ырлыгын тук-тук итеп чүпләсәң, менә шунда тамак тук-тук-тук була, ди әтәч. Юк, юк, дип сүзгә кушыла Акбай. Бөртек чүпләп кенә туйып булмый. Менә сөяк кимерсәң, чынлап та әйбәт була. Шунда ук тук буласың. Нинди азык тәмле, нинди азык файдалы икәнен миннән дә әйбәт белгән хайван юк. Нәрсә сөйлисең син? Дип каршы килә кәҗә. Менә кәбестә булса икән, иң тәмле азык кәбестә, ди ул. Алар бәхәсләшәр икән әле, һаман килешә алганнары юк, ди.